Атна сайын шәхси кабул итү вакытында район башлыгы Илһам Кашаповка 10-га якын кеше мөрәҗәгать итә. Кабул итү һәр сишәмбе сәгать 2-дә үтә. Пандемия шартларында очрашулар администрацияның зур залында оештырыла. Катнашучылар маска һәм перчаткаларда булырга тиеш. Социаль дистанцияда саклана. Монда исә төрле характердагы һәм төрле дәрәҗәдәге сораулар белән киләләр. Узган кабул итүдә мәсәлән торак, юллар, эшкә урнаштыру кебек сораулар күтәрелде. Районның десантчылар төркеме Питрәчнең Хәтер паркында һәйкәл кую тәкъдиме белән килгәннәр. Район җитәкчелеге бу инициативаны хуплап чыкты. По проекту уже эскиз готов, изготовитель готов работать. Это вот мы куда ездили? Да, пружинный проект. Нам сейчас нужно только разрешение на работу. То есть начинать установку, заливку, бурение. Подъедем, посмотрим еще раз, как что сыграть можно будет сделать, и все, потом можно приступать. Кайбер сораулар буенча җавап шунда ук бирелсә, икенчеләре буенча ачыклап бетерер өчен вакыт кирәк. Тик бер генә мөрәҗәгать тә җавапсыз калмый.